Эфирде яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. 31-ші комплекста яшәүче шәһәрдәшебез фатирда салкын дип зарлана. Сәбәпләрен Гүзәл Шихапова ачыклады. Борчыган сорауларны туп-туры җитәкчеләргә, депутатларга бирергә мөмкин. Чаллыда халык белән очрашулар башланды. Төрле төбәкләрдән килгән керәшеннәр Чаллы сәхнәсендә борынгы уеннар һәм җырларны башкарды. Шәһәрдә 26-нчы тапкыр Нардуган бәйрәме узды. Шәһәрдәшебез фатирда суык дип зарлана. Санитар нормалар буенча фатирларда температура 18-20 градус булырга тиеш. Кайбер бүлмәләрдә бу норма саклана. Әмма хуҗабикәгә барыбер җылы киенергә туры килә. Ни өчен торак бинада салкын, мондый очракларда кая мөрәҗәгать итәргә хәбәрчебез дәвам итә. Ирина Кошелева 31-12 йортында яши, берничә ел дәвамында фатирда салкын тиюл. Без бүлмәләрдәге температураны үлчәдек. Залда температура 18-20 градус. Аш бүлмәсендә 15 тирәсе. Трубалар җылы, шуңа да карамастан җылы киенеп йөрергә кирәк. В теплом халате, в теплых носках, иной раз в валенках. Так и хожу. И никому ничего. ЖЭК Махаля обращалась, жилищная инспекция обращалась, самому этому обращалась, претензионная служба обращалась. Они говорят, из претензионной службы пришла и говорит, а какая, говорит, вам разница, что у вас дома холодно? Салкын көннәрдә диварлардан су ага, яңа буйлар урыны белән карала башлаган. Вчера вот холодно было, 24, вообще тут течет. Течет. Они это прекрасно знают в ЖЭКе. Торак инспекциясы идарә итүче оешма вәкилләре бу фатирга берничә тапкыр килгән. Әлеге хәлнең сәбәбе һава йөреше тәэмин ителмәгәнлектән диялар. Мондый проблема пластик тәрәзә куйдыручы күп шәһәрдәшләрдә күзәтелә. Ирина Кошелева махсус клапаннарда куйдырган, әмма фатир җылынмаган. Идарә итүче оешма вәкилләре безнең соравыбыз буенча шәһәрдәшебезнең фатирына тагын барды, әмма өйдә кеше юк иде. Астагы хатта яшәүче күршеләрнең бүлмәләрендә һава температурасы нормага туры килә. Салкынның сәбәбен ачыклау өчен белгечләргә тагын бер кат фатирга барырга кирәк. Әгәр шәһәрдәшләр теләсә, имзалар җыеп индивидуаль җылыту җайланмаларын югарырак температурага көйләргә мөмкин. Протокол бирсәләр безгә, без шул көнне үк температураны нинди таләп итәләр, шуны бирә алабыз. То есть андай техническая возможность безнең бар. Диспетчер орыннан тормыйча может команда бирергә программа 3 минут эчендә үзгәртә, клапан ачыла. Шуны да истә тутарга кирәк, һава температурасын 1 градуска арттырган саен җылылык өчен түләүдә якынча 8%-ка арта. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Шәһәрдә халык белән очрашулар башланды. Инде кичә 27-нче комплекста яшәүчеләрнең зарларын Ринат Абдуллин тыңлады. 42-нче комплекста яшәүчеләрнең сорауларына мэр урынбасары Флора Андреева җавап бирде. 2017 ел нинди нәтиҗәләр бирде? Быел 27-нче комплекста яшәүчеләрне нинди үзгәрешләр көтә? Гүзәл Шихапова сюжетында. Яңа юллар, яңа тукталыш павильоннары, сырхауханәләр. Бу автозавод районында 2017 елда башкарылган эшләрнең бер өлеше генә. В Автозаводском районе был проведен капитальный ремонт 4 дворов многоквартирных домов. И это было только начало, потому что на 2018 год запланирован ремонт уже более 30 дворовых пространств у многоквартирных домов. 2017 елда автозавод районында спортка игътибар арткан. Бу мәйданнар саны ишәю белән аңлатыла. Җирле үзидарә советы җитәкчесе 27-нче комплекста урнашкан хоккей кортны төзекләндерүне сорап мөрәҗәгать итте. Шәһәрдәшебез тырышлыгы белән орган залы янында этләр өчен махсус мәйдан булдырылачак. Надежда советы президент грантын откан. Тик менә орган залы һәм олимпийский спорт комплексы янындагы территорияны тулысы белән төзекләндерүгә проблемалар бар. Мы думаем, что там лес и пустырь. Почему мы туда не подходим? Потому что в основном там вся земля уже практически в аренде. Потихоньку мы некоторые земли возвращаем, но очень сложно там до конца чисто юридически довести. Сәгать ярым эчендә шәһәрдәшләр үзләрен борчыган сорауларга җавап тапты. Очрашулар дәвам итә. 17 гыйнварда Сидоровкада урнашкан 9-нчы мәктәптә халык алдында Наил Мәхдиев чыгыш ясаячак. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар.
Бүген яңа ел бәйрәмнәренә шәһәрне иң яхшы бизәүчеләрне бүләкләделәр. Декабрь азагыннан гыйнвар уртасына кадәр Чаллыда 1000 ярымнан артык мәдәни һәм спорт чарасы узды. Аларны үткәрүдә бүләкләнүчеләрнең өлеше зур. Район чыршысын иң яхшы бизәүче итеп Ял һәм мәдәният паркы танылды. Микрорайон территориясенең иң яхшы бизәлеше номинациясендә беренче урын Суар микрорайонына бирелде. Бюджет оешмалары арасында иң матур бизәлеш педагогия университетында. Татарстан Диния нәзарәте Коръән турында документаль фильм төшерәчәк. Мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин шундый тәкъдим белән чыкты. Хәзер фильмга материаллар туплау эше бара. Әлеге тосмада изге китапның әһәмияте, бөеклеге, аның ничек иңүе, саклануы һәм басылу тарихы күрсәтеләчәк. Мәгълүм булганча, безнең татар галимнәре Коръәнне бастыруга зур өлеш керткән. Гараблар әйтмешлек, Коръән нузила фил Хиджаз, ва курия фил Миср, ва кутиба фи Истанбул, ва тубия фил Казан. Yani Kur'an ул Хиджазда, Мекка, Мәдинәдә ингән, Мисырда укылган, иң әйбәт укучылар Мисырдан чыккан, ва кутиба фи Истанбул, иң әйбәт язучылар Истанбулда булды, Истанбулда язылды. Һәм тубия фил Казан, һәм Казанда басылды. Беренче тапкыр Коръән дөньяда Казанда басыла 1803 елда. Чагыштырып карасак, Сауд Арабистанда 1984 елда гына беренче тапкыр Коръән басыла. Инде бу безнең горурлыгыбыз. Сара Садыхова концертлар залында Нардуган бәйрәме узды. Аны шәһәр керәшен җәмгыяте оештырды. Төрле төбәкләрдән килгән керәшен фольклор коллективлары борынгы бәйрәмнең уеннарын һәм җырларын башкардылар. Нардуган быел Чаллыда 26-нчы тапкыр үтте һәм елдагыча аншлаг белән. Кояш туу бәйрәме турында хәбәрчебез Рима Әхмәтова. Нардуган халыкның иң яраткан кышкы бәйрәмнәреннән берсе. Моңа дәлил ел саен туп-тулы заллар. Ни өчен үз итәсең Чаллы халкы бу юланы? Biz bələkəy şatda bizim avulda Nardugan beyramında babay bulub jürileriye. İyiden iyiga kirib. Biz kurqadırıq, andar üsətişkəş üzümüzdə şulay jirdik. Babay bulub avulda. Uramga çıqqaz jigitlər qızlarını tutup qarışına bu talıylarıya. İlərgə kirib şiirlər, jırlar aytıb, bik matur beyramı ol bizning Nardugan. Nardugan beyramın niçin yaratmışsın inanın? Biz bir kreşin nerede bir ülkelerin biz kreşinler. Халыкчан бәйрәм, bütün халыкны бергә җыйнай. Bütünübüz birgə şu bəyramga kilәбез, ел сайын kilәбез. Bir-birimizni туганлаштыра торган бәйрәм. Рәхмәт туганнарым. Нардуган Төрки халыкларының борынгыдан килгән бәйрәме. Монгол телендә нар кояш дигән аңлата. 21-22 декабрьдә кышның иң кыска көне, кышкы кояш торганлыгы була. Борынгы халыклар бу көнне кояш үлеп кабат тирелә дип күзаллаганнар. Һәм аны ел сайын бик зурлап билгеләп беткәннәр. Мондый календар бәйрәм Нардуган дип йөртелгән. Нар туган, димәк кояш туган. Жүзүгө алдым жырып әйтегез. Сандугашым син мени ләкерми китәсең менә. Бер айрылгаш кавышырсыз өмет итәсең менә. Нардуган вакытында яшьләр кеше танымаслык итеп киенеп йорттан-йортка кирип йөргәннәр, махсус җырлар, такмаклар башкарганнар. Нардуганда фал ачу, йөзек салыш уеннары да башкарылган. Шул рәвешле кызлар алдагы тормышларын, булачак кияүләрен юраганнар. Хәзер өчен Нардуган бик сирәк җирдә генә үтә. Халык аны сәхнәдән генә карый. Ә урта һәм өлкән булган кешеләр өчен ул якты балачак хатирәсе һәм ата-ана мирасы. Менә бу мунҗака дип атала инде, тамакса дип йөртәбез без аны. Безнең бу өскә кигән киемнәребез, әбиләребездән калган киемнәр, без аны бик кадерләп саклыйбыз, бик тузганнар булсалар да. Мондый җиргә кергәч, йөргәндә без аның белән горурланабыз. Алъяпкычларыбыз да шулар бәйле шигеп суккан алъяпкычлар. Bütün şəhərdə şu bəyram белән котлыйм. Һәм инде безнең килгән кунакларга зур рәхмәт белдерәм. Менә Лаиш районының Ташкирмән авылына, бу безнең керәшен балыкчылары, бердән-бер керәшен балыкчылары авылыннан шуңа күрә әйдәгез әле гүрләп кул шәбигә хашагәдәсләргә. Рим Әхмәтов, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәчсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән саубуллашам. Исән сау булыгыз. Невероятно, но факт. Таракан может прожить без головы целых 9 дней. Он же так все самое интересное не увидит. В корпорации «Центр Селдом» кредит без первого взноса и переплат. Стиральная машина Samsung за 1916 рублей в месяц. И доставка в подарок. Ла-ла-ла. 9 дней без головы. Некоторые всю жизнь так живут. Фестиваль молодого меда «Пасека Пегановых» с 17 по 27 января в ДК «КамАЗа». При покупке 1 килограмма меда, килограмм цветочного меда в подарок. Верхняя одежда Nordwind с терморегуляцией в
ТЦ «Арзан». Первый этаж, павильон 43. Нортвинд. Качество и стиль.